Selam dostlar. Bugün nindi konikanın isigizga çırıga kerakmidir. Nindigine informasyon çıganaklarda bugün tınlamasak da barısında da okuşularını hem okutuşularını 1 sentyabr bilen kutlaylar. Lakin minim alay işleysi kelmey. Mena kalsa okuşularını hem okutuşularını 1 sentyabr bilen kutlaw atны yazga işler başlanı bilen kutlawga teng. Әммә дә ләкин белем бәйрәме темасыннан без берничек арына алмыйбыз. Шулай итеп, дуслар, эфирда топ клип тапшыруы мин Айрат Ильясов һәм без белем дөньясына аяк басабыз. Белеугечә мәктәптә начар укыган кешенең көндәлегенә икеле куялар. Бүген мин җырчы Илвинның җанатарларына икеле куяр идем. Чөнки сез актив булмаганга һәм тавышлар бирмәгәнгә Илвина хит парадыбыздан төшеп кала. Дуслар, исегезгә төшерәм, яраткан резидентыгыз гадел хит парадыбызда озаграк булсын дип теләсәгез, тавыш бирергә онытмагыз. Ә хәзер Илвина белән саулашабыз һәм аның клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлабыз. Şaştırdı kızlar, әсер күзләр, тик син диеп типте йөрәгем. Син бит ортаңым, син бит ярты җаным, тыеп яшим хәзер кирәгем. Бул янымда гына, бул якында гына, бул янымда җәйләр җылысын. Бул янымда гына, бул якында, бүләгемне син бит олысын. Гадәттә мәктәптә сыйныфка килгән яңа кеше зур игътибарга казана. Безнең тапшыруда да нәкъ шулай ук. Бар игътибар яңа резидентка юнәлә. Төгәләрәге резидентларга. Чөнки бүген безнең хит парадка дуэт аяк баса. Алар сезгә таныш, чөнки алар безнең хит парадта катнашканнары бар инде. Дуслар, Лилия Гыймаддинова һәм Лилия Хайруллина яңа җырлары белән топ клип хит парадында. Йөгереп уйнарга, күкләрдән йолдыз сибелгән чакта, учларга җыярга, назлы елмаю бүләк итәргә, моңсуланган җанга, теләсәң барына синеңчә була, йөрәк дөрләп янса, йөрәкләрдә утлар кабына.
Айсылу Тақиянузованың Айгөл исемле бір яшьтәге апасы бар икән. Алар бергә беренче тапкыр мәктәп бусагасын атлап кергәннәр. Әмма укытучы аларны айырып утырткан. Айсылуны ниндидер малай белән, Айгөлне бер кыз белән. Шунда җырчы укытучы янына барып, без бит туганнар, безне айырым утыртырга ярамый дигән һәм апасы белән бергә утыртуын үтенгән һәм максатына ирешкән. Максатчан җырчыбыз өчен тавыш бирми калмагыз. 13:20 номеры, топ клип 174 коды. Ömürlerde bik tez öteyken Eytirsin de yılga alışın Türlü şakları bulan tırmışlarda Türlü şakları bulan tırmışlarda Şatlıkları bulgan sağışın Udeyken uhde gümür keyler Bir nilerde tügül mengeler Bulsun ayda turmuş meşakkati Teg öpkeler kalsın öpkenide Suyganini Haman göremeli Senin gene senin gözlerinde Udeyken uhde gümür keyler Bir nilerde tügül mengeler Siyahına buğan süyülere Süyülerim güne mengeler O'kinmayik umr o'tadiya Turmush bizning shulay qilg'an Shodliqlarim o'tgan sog'ishlarim Bəxtim də bəğrim sinikən Udeyken uhde gümür keyler Bir nilerde tügül mengeler
Яңгырлы, әмма бәйрәм атмосферасына тулган көн. Әнинең балачагыннан калган пальто, зур бантлар, этләр төшкән портфель һәм бакчадан җыйган астрлар бәйләме. Менә шундый хатирәләр белән бәйли Дилия Әхмәтшина 1 сентябрь көне. Җырчы иң беренче булып бәйрәм линейкасына килгән һәм Аида Ринатовна исемле укытучы аны иң беренче булып 1 В дип язылган урынына бастырган. Мин балачакта бик оялчан идем, ләкин шуңа да карамастан мәктәптә бик тиз дуслар таптым дип искә төшерде Дилия. Tatlı hisler bizediler günlerimni. Sen kabızdın köpten söngen şemlerini. Biz birge мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным дию, бу безнең көткән шын сөю. Юлыбыз бер булыр дие Sokmaktan ekran birge atladık. Biz birge мәңгегә sen һәм мин янып көю, җаным Киләсе резидентыбыз Айдар Фатхетдинов 1 сентябрь дигәндә парта артында елап утырганын искә төшерә. Мин оялчан бала идем. Мәктәпкә баргандагы курку хисем әле дә исемдә, ләкин юкка куркканмын икән дип искә төшерде Айдар. Җырчының яраткан дәресләре физкультура һәм музыка булган. Уйланулар җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1020 номерына топ клип дип башлап 179 коды белән SMS хәбәр җибәрегез.
Günler tünler üte tura sizimi bizde Nişe güte ulu turda köyünümü biz Bilsek de biz minutlardan turganılığın Ütkeni biz hem kileşek gümür biz Ütken gümür her kiminin öz güzgüsü ol Yamanını da yakşısını da juymay saklar Ükenirsin boşqa ütken günler üçün Eğer onu basıp gitse qara toplar Bu dünyada kişi yaşaydık bir tapkır İki ömür itken kişi yok dünyada Şunu anlap bilsek idi kaderlerin Hem ütkersek ol günlerini dik faydaga Ütken ömür her kiminin öz güzgüsü ol Yamanını da yakşısını da juymay saklar Ükenirsin boşqa ütken günler üçün Eğer onu basıp gitse qara toplar Bunun üçün aldın vaqtın uyla beşi Vaqt ütkeş ernimesin deysen yürek Yaşlık bitul atkan suday üte gide Onun kadrini bilü kirek hazır demek Ütken ömür her kiminin öz güzgüsü Yamanını da yakşısını da juymay saklar Ükenirsin boşqa ütken günler üçün Eğer onu basıp gitse qara toplar Ükenirsin boşqa ütken günler üçün Eğer onu basıp gitse qara toplar Eğer onu basıp gitse qara toplar Рәхәт тәйді бірінші сыйныфта. Оқытышының исемен дұрыс әйтуге де бишле алып булайды деп искә төшерде Вадим Захаров. Җырчы мәктәпкә беренче тапкыр барган көнне нәкъ шуның өчен үзенең беренче бишлесен алганда инде. Шуның белән җырчының бишлеләре бетмәгән, ул гомумән тәртипле укучы булган. Вадимның җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 176 коды белән SMS хәбәр юлларга онытмагыз. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Үтәлмичә калды вәгъдәләрем, кайталмадым әнекәй бу юлы. Сагыныплар сәгатьләрне санап, көткәнсеңдер газиз улыңны. Көттермәсәк иде әнкәйләрне,
Vakitlerge bulur savabı. Kaytdı deyip uylap koygansındır, jiller kağılsa da terezge. Algansındır enkey şeylerini, kaynarlatıp nişe mertebe. Küttürmesek iyiydi enkeylerini, ernimesin eli canları. Kaytı gayde kaytıp suyundurik, bəxtlerge bulur savabı. Kayt kalasak idi, balalarını alıp jıyılıp. Bir kaydada büten tabılmasın, enkey yanındağı jılılıp. Küttürmesek idi enkeylerini, ernimesin eli canları. Kaytı gayde kaytıp suyundurik, bəxtlerge bulur savabı. Küttürmesek iyiydi enkeylerini, ernimesin eli canları. Kaytı gayde kaytıp suyundurik, bəxtlerge bulur savabı. Kaytı gayde kaytıp suyundurik, bəxtlerge bulur savabı. Bəxtlerge bulur savabı. Келесі резидентimiz Regina Тимирбулатова үшін мәктәпкә әзерлену процесыннан иң ошағаны яңа дәфтәрләр сатып алу булган икән. Яңа аппак битле дәфтәрләрне ачу, яңа тормышка бит ашкан сыман бит ул, дип сөйләде Regina. Яшь башкаручы өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 178 коды белән SMS хәбәр юллагыз. Сен булганда җырлый күңелкәем сагы.
Узган атнада безнең хит парадыбызга "Син минем сулар хавам" җыры белән Җәмил һәм Гөлнар Мингалиевлар аяк бастылар. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә алар бүген әлеге урынны яулыйлар. Алар алдагы тапшыруларда да тагын зуррак үрләр яуласын дип теләсәгез, 1320 номерына топ клип дип башлап 180 коды белән SMS хәбәр җибәрегез яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Nazlı jiller, sen dip ata tаңнарым. Sen yanımda bulgan şakta, rahatlana canlarım. Senin mine sina, yaratkandır Hudayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Senin mine sina, yaratkandır Hudayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Sen benim altın kanatım, dayanışım teregim. Sınır suluşuma kadar, sen dipti bir yüreğim. Senin mine sina, yaratkandır Hudayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Senin işin zengere kütten, dinleysen bulup yavam. Sen benim sünnet ümitim, sen benim sular falan. Senin mine sina, yaratkandır Hudayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Senin mine sina, yaratkandır Hudayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Sen benim yakты yaşım, sen benim tuğan ayım. Sen benim tuğan ayım. Айдар белән Алмас Юнусовларны бер кайчанда бер-берсеннән аера белмәгәннәр, айруча мәктәптә. Егетләр бер төрле костюм кигәннәр, бер төрле букча йөрткәннәр, хәтта пенал белән каләмнәренә кадәр бер төрле булган. Иң мөһиме, дуслар, әти-әниләре белән тормыш иптәшләре аера беләләр. Шулаймы? Ә безгә аларны аерга кирәкми. Безгә алар бердән тандем буларак та ошый. 3нче урын иясен экраннарыбызда каршы алабыз.
Ягымлы йөзеңне, иң татлы сүзеңне саклыймын йөрәгем түрендә. Өзелеп яратуны, янып көюемне сизмисең син һаман үзеңдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Günlerim gün түгел, төннәрем төн түгел, тынычлыкны минем урладың. Хисләрем буталды, вакытлар тукталды, яуладың йөрәкне яуладың. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Очрашу көтәргә, газапка түзәргә, билгесез шул күпме калганың. Син мине күрмисең, тик шуны белмисең, никадәр йөрәкнең янганын. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Яуладың, яуладың, син минем күңелдә. Яуладың, яуладың йөрәкнең түрен, син минем күңелдә иң татлы серем. Син минем күңелдә иң татлы серем. Руслан Трапезников әле өйләнмәгән. Шуңа күрә аңа баланы мәктәпкә әзерләү мәшәкате әлегә таныш түгел. Аңа бары тик үзенең мәктәп елларын искә алырга кала. Һәм әлеге хатирәләр аңарда бары тик яхшы хисләр генә уята. Русланның сүзе буенча мәктәп еллары аны 2 адымга алга уйларга өйрәткән. Җырчының җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 175 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Сезнең тавышлар ярдәмендә 2нче урынны яулаучы клипны бергәләп карыйбыз. Шул минем гомеремдә, хәтерлисеңме син без биргән вәгъдәләрне, үткәргән мизгелләрне. Тагын күпме төннәр үтәрләр ялгызым, синсез барлык дөнья югалтачак ямен, онытам мәхәббәтне. Үтә мәхәббәт, беләсеңме җаным, кирәк миңа мәхәббәтең, синең мәхәббәтең, минем йөрәктә тирән эзләр булып янар хыянәтең, синең хыянәтең, үтә мәхәббәт. Аят булар, бүтән күрешмәсәк, кабатланмас хисне онытырмын мин җаным, югалттың мине җаным. Төннәр дулкынында, бүтән
topqar kurashamiz bugun jonim Yaratdim deb aytma menga Ashonmaymen bir so'zingga O'tdi mahabbat, o'tdi mahabbat, o'tdi mahabbat Bilasizmi jonim kerakli menga mahabbati Sening mahabbating Benim yurakda terak izlar bo'lib yonar Xiyonating, sening xiyonating Bilasizmi jonim kerakli menga mahabbati Sening mahabbating Benim yurakda terak izlar bo'lib yonar Xiyonating, sening xiyonating O'tdi mahabbat Әсхат Дубыршатыр бірінші білім күніне сынға қалған болған. Аннан да артық бірінші дәрісіне бәләкәй генә тартмада күшігін де алып барған. Мәктәп білән жұршыны бары тек яқты хатирелер генә бәйлей. Нәқ мәктәптә ул СССР спартакиадасында чемпион титулына лайық болған. Әсхатның ұлы қызы Эльвина әлігі вақытта Питерда университетта оқып йөри. Қызы Ләйсән 8-нче, ә улы Әмирхан 3-нче сыйныфка бара. Хәзерге бәяләр белән ике баланы мәктәпкә әзерләү җырчыга 50 000 сумга төшкән икән. Шәп клибы белән беренче урынны яулаган җырчы сезнең экраннарда каршы алабыз. Jayda keldi baxit, yori topdim. Bir ko'ruvda seni men yaratdim. Oyday nurli yuzlar, yangi yulduz ko'zlar, tunishligim oldin. Turma tuyib ko'ring, shoshqin hising, suyib qara yurak, yorsib tipsin. Yarat meni nazla, bo'lsa da bir o'zga, bor istak olsin. Ayağımla жылы yak jile Sizdirmişe diye bitke irkeli bizne Dulkın koga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dingiz tigu şan biz kışmakta Cennette Unutma Sinde min Şu şehirde Jayda keldi baxit, yori topdim. Bir ko'ruvda seni men yaratdim. Oyday nurli yuzlar, yangi yulduz ko'zlar, tunishligim oldin. Turma tuyib ko'ring, shoshqin hising, suyib qara yurak, yorsib tipsin. Yarat meni nazla, bo'lsa da bir o'zga, bor istak olsin. Cennette Unutma
җирдә. Җәйдә килде бәхет, яры таптым. Бер күрүдә сине мин яраттым. Айдай нурлы йөзләр, яңа йолдыз күзләр, тынычлыгым алдың. Durma duyup göreyim şaşkın hissin. Süyüp para yürek yarsıp dipsin. Yarat beni nazla olsa da bir ozga. Var istek olsun. Jayda kildi bäxit. Мәктәп кагыйдәләре буенча әлеге минутта кыңгырау яңгырарга тиеш, чөнки безнең хит парадыбыз ахырына җитте. Кадерле тамашачылар, сезгә иеше яраткан резидентыгыз өчен SMS хәбәр җибәрү һәм социаль челтәрләрдә тавыш бирү. Мин Айрат Ильясов киләсе тапшыруда сезнең эшегезгә бәя бирермен. Әлегә саулыгыз, пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up ателье визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.